Көзіле күн елкізгісі. Көзіле fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşıp, көзге көз қарашып тапшыруында. Туғансың екен дүнияға сиңа іліші була. Фәқат сиңа ғына тиген башқарыр іші була. Яшьліктен мұны аңлаған жан, ғүмір бойы икеләнмеші мақсатына баралған жан бәхетлі кіші була. Әйе, мақсатларына қыю адымнар білән атлап, ирешіп, матур ізлер тұрмышта қалдыра білген кішілер бар біз яшәгән илдә. Шундый гаиләләрнең берсе белән таныштыру ниятеннән юлыбыз Кырмыскалы районы Бызаяз авылына. Туган тел каналында күзгә күз карашып тапшыруның чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәм. Мин аның алып баручысы һәм авторы Зифа Нагаева. Бик кызыклы булачак, якынрак елышыгыз. Seslerin tılım tılım, onda düşürüresin. Seslerin tılım tılım, onda düşürüresin. Tılım tılım seslerini, tılım tılım seslerini, kimdekiler gülesin. Tılım tılım seslerini, tılım tılım seslerini, kimdekiler gülesin. Булар кемнәр икән дип безнең телевизор караучыларыбыз хайран булып утыра торганнардыр. Әйе, Бызаяз авылында яшәүче Абдеевлар. Минехан Султангази улы, Рәсимә Нигъмәтҗан кызы, мактауга горур лайыклы жаннар. Бүген Туган тел каналы сезне үзләре белән якыннанрак таныштырмакчы. Бызаязның лашын кебек егете, үзе булдырган дәрәҗәләре белән Рәсәйне айкаган ир о заманнарының берсе ул Минхан абый. Әгәр дә булдыра алсам, дәрәҗәләрен берникадәрле сезгә дә ишеттереп үтәсем килә. Беренчеләрдән булып СССРның атказанган уйлап табучысы, Башкортстанның Рәсәйнең 4 тапкыр атказанган исеменә лаек булган, анда шулай ук төзүче буларак та, газ, нефть төзелешләре буенча да, уйлап табучысы буларак та, рационализаторы буларак та. Шулай ук академик Губкин исемендәге лауреат, ВДНХның 5 тапкыр лауреаты, Башкортстанның халык мәгарифе отличнигы, нефтехим газ төзелеше отличнигы, Бызаяз авылының почетлы гражданина, гармонист, тракторист, комбайнер кирәк чакта ул артист дип әйтсәм дә артык булмас. Моңа үзегез сөйләшү дәвамында инаначаксыз. Сәлам юлладым сезгә, Рәсимә апа, Минхан абый. Ә нишләп әле безгә якынрак китергәндә Рәсимә апаны титуллы итмәде дип уйлый да алмыйсыз. Хәзердән үк әйтәм, менә шул дәрәҗәләрне, менә шул баскычларны үтәр өчен көч, дәрт, илһам һәм шушы гомер юлында балалар үстереп, оныкларга кадерле тормыш иптәшенә терәк таяныш булган жан яртысы ул Минхан абыйның Рәсимә апа. Дөрес әйтәмдер, шулай бит Рәсимә апа. Димәк, бу исемнәргә Рәсимә апа чын-чынында күптән лайыклы. Беләсез, ничек башлыйсы килә. Хәзер әйтерләр, безнең телевизор караучыларыбыз да бу алган исемнәрнең барысы һәммәсе турында да бик җитди сөйләшә башласалар, бик күңелсез дә булыр мөгаенда. Ә без бик күңелле вакыйгадан башлыйсыбыз килә. Ни өчен мин аларны парлап чакырганмын, бүгенгә тапшыруга чакырганмын да һәм үзләрендә кунакта булып утырамын. Ерак еллар бу матур парны берләштергән елларга китәбез. Яшьлек. Кемдер әйткән, яшьлектә янган ушакның калды көлләре генә дип. Үкенечле гомер кичерүчеләр. Шулай бит, Минхан абый. Ә сезгә карасаң, сокланып, туйгысыз. Әйдәгез әле шул өйләнешер алдыннан булган вакытка күз салыйк. Бызаяз егете күп кызларның күңелен арбаган егетләрнең берсе үзенекен көткән. Һәм шул вакыт эчендә 3 көнгә Ташкент ягыннан кунакка кайткан кызга
гашык була. Үзләреннән сөйләтәбез хәзер. Мин хана сөйләп китегез әле шул аралыкны. Şınlap ta günlerinin birisinde bana bir iptaşım şıltırata. Bana kızlar jıyla minin kılışı yurtunda, Ufada tura, Geydeni isimle. Seni de şokuralar, kunaklar kübbaladı. Metem, ne? Abi zaten siyle ki burada vur istemdi biz bitinde. Şundan varıp kırem. Şınlap ta o jıyılganlar. Tanış kızlar da var. Tanış bulmaganlar da var. Nerse de süleşip oturarlar. Min gözü yürütüp çıktım da bunda bir şit kişi oturar. Nindidir küs korasları bilen, nindidir süleşüleri bilen, kılınmışları bilen bu kolganlarından ayrılıp durar benim için. Şundan indi bu şit şehirde nişi indi buna. Şulay ayrışkan biz, benim bizi bunda yürekte nersedir var. Yirten onun ne çıksın bulay buldu bu? Niye ben onu uzatıp koymadım? O zaman hiç itemindik hazır niye? Şulay itip avtomat kaçıştığında. İyiydi bu, yıktık gitti samanı dolaşıp. O bir taşkından iyiydi. Kile ol, yolu yıl kadar, yolu yıl sayın kile ol, yolu yıl koruşalarga, taşkında koruyup buydu. Hiç şunlar da koyduk çıkan. İyileri zaman itti. Kurşilerinde tura rozu bilen. Rozudan bilgen. Şundan, mehdi medresine etmeye. Bulvar ıslavada turalar. Adresini aytdım, min boranda kirem. Мин ханабый шу кадәрлек матур телмәр тотасыз. Мәхәббәтнең башлангычына Рәсим апа ниләр уйлап утыра икән. Бер теге якка, бер бу якка авышып карыйк әле. Бик кызыклы. Рәсим апа беренче кичерешләр. Менә тәүге теге 3 көнгә кайткан вакытта бу килеп керде. Килеп керү белән бөтен кызлар арасыннан сезне күрде. Шунда ук бер күрүдә гашык булу дип атала бит инде бу. Рәсим апа ничек булды? Әллә булай гына. Ahiretlerim hod yazdılar. Sinyamında bir yigitning ko'zi tushgan. Men aytam tegi sorum olaygar indi dedim. Ya bu әле теге икенчегә киткәч хат язганнар. Аңлашы беренче күргәндә Birinchi ko'rgandan so'ng manasi. Ahiret. Ул bit сразу aytgan indi ularga mana shu qiz qo'yadi. Meni so'ragan bit. Монда бер нәрсә кыбырдадымы йөрәктә үзегез беренче кат күргәндә? Shuning uchun aytam bit indi. Tegi sorum olay. Menga g'ashib bo'lgandir endi. Unda menga meni. Sonra sandug'ash. O'sha biroq qoldi. Yandan endi ana shu yangi yilga qo'ydi nelar endi. Yangi yilga pik qiziq etib qo'ydim men u yilni. Shila boshqa. Сынаулар аша үткәргән. Бу чын булганмы, дөресме хисләр икәнен нык кына сынаган вакыт булган. Шулай бит, Минхан абый. Килен булып төшкән чакны бик кызык кына хәтерли торган чак бит инде. Ничегрәк, хәтта исем күтәргән бит, урланган кыз булып. Min iki topkır Mart ayında bizim Taşkent'ta upravlение var, min işlegen tresinin. Gittim komandirovkaya, Kifiroğlu'na geldim, oturam. Buna şulay başlayacağım. Minin начальник zamı bir ne şunday aybet kişi, Otto Yakovlevich Biliş, Nimes. Gelgende. Minniхан, что-то у тебя не настроение, в чем дело дай? Сурай, начальник всегда утро. Это Otto Yakovlevich, меня срочно надо в Ташкент. Пиши задание. Gittim. Барам мен управлениеге барып Ташкентке отырып қайтам да 1-2 сағат Рәсиме янына. Шундан соң озакы күні менің командировка бітті. Мына мен айтам, сен билет қайтасыңбы, нетесіңбі демеймін. Ол айта юкты айттың дей. Шулай айтып Карар кылынган бит күңелдә. Өйләнәм бу кызга дип, шулаймы? Шуннан инде хәзер бу булган 13 август. Самолет сағат 2 орталарда килә. Бу килеп чыкты. Ак куфта кийгән шундый кара кыз бит инде. Кояшлы көн. Хәзер йөрәк урынында такси белән утырып кайтып кирсәк. Мин сейчас не турам Посадскида. Копкатында мине яни утыра. Тоттым минди. Не метем нәрсә, не бит кызырлагансың ди. Ул вакыт өчен дип әйтегәндә зур туйлар бик үк үткәрелмәгән заман ничегрәк кичә узды. Күңелегездә ничек хәтердә калган Рәсим апа, син ничек хәтерлисең? Килен булып төшкән чакны. Ул заманда бит инде biz yaşlar ilk tege zor ittirip to'ylar yo'q. Amerikanning do'stlari mening bir poдружкам betinde ana shu rozgaligimda ahiretim. Şulay o'tirdik endi. Batur ittirib sharlab, Шулай иттереп кенә
башлангычы барлыкка килгән гаилә. Инде хәзер алтын туйлар үтеп яшәгән матур гаилә. 2 балага жан, тәрбия, белем биргән матур гаилә безнең стәлебез артында туган тел кунаклары булып утыралар. Менә шул матурлыклардан башлыйсы килде чынлап та, михнәте дә, рәхәте дә күп булган елларның ерак ягына кайтсак, әлбәттә ул кичкенә чаклар. Минхан абый, мин тапшыруга әзерләнгән вакытта бигрәк тә күз салдым сезгә Бөек Ватан сугышы башланганда 6 яшь булган, тиз үк зур кеше булырга кирәк булган бу вакытта. Анда хәтта шундый хәтерләүләрегез бар, үзегез бөтен тарихыгызны туплаган китап бар бит инде. Минем дә җирдә изем, и мой след на земле дип атала урыс телендә. Бу китапта хайран язылган Солтан Газиевич турында һәм шушы матур фикерләр арасында шумар ашап үсеп тә авырлык күрдек димәдек, шөкер дип шөкранә кылып булганына яшәгән кешесез. Әтиегез, 2 агагыз сугышта булып, Берлингача җитеп, әйләнеп, исән-сау кайтканнар. Шушы бәләкәй чаклар. Тәрбияне булай алгансыз дип аңладым китап буенча. Сезнең хакта фильмда дөнья күргән, аны да караштырдым. Анда бик матур сүз бар. Кайыш күрмәдек бәләкәй чакта дигән. Кичкенә чаклар, шул үзе авыр, үзе матур вакытлар хәтердә ничек уелып калган. Безнең тормышта бик авыр елларга туры килде. Менә мин бүгенгедәй хәтердә 41 елның 22 июне. Көндез сәгать 2-дә элек бит инде мондай ниләр юк, рулы тарелка кора. Мәскәү сугыш башлану турында хәбәр итә. Бу ни татар телендә шундый выражение бар, махшар көне диләр, судлы дин диләр инде русча. Bütün халык растерянности, ятып җылыйлар. Үземендә мобилизация объявить итте военкомат сразу. Üçüncü günü etini alıp da gittiler vatandaş soqlarga. Uzakta ötmedi, alıp gittiler. İkinci bizim starşı Gazi Ovina Fuşka. Kupta ötmedi, alıp gittiler 43. yılın Muğaviyavuzuk ayına. Biz kaldık. Biz 3 bala. Raşit abi, benim enekleşim Fuail. Buna indi şu zamanlarını iske düşürsen, Muğaviyavuzuk ay gitken şu firmada şeyleri, biz nuzak kurmedirik. 43. yıldan başlap, Raşit abi belekeyeli, 13 yaşlık yine. Miye vapşı, 43. yılını küpme bulayındı, 7 yaş, 8 yaş. Hatırımda osarga yok, kiyerge yok, yogurga utunda yok. Bana porat aldı biz bitindi, bizni urman. Şunday zor urman, utun birmiler. Biz tün jitkeş, jıyılışıp, min de su hesaptan. Barıp, urman ağzında utununu koysa suyunu kesip, kişkırın lesni girmeyi kurka. Alıp koytabız. Minelik yüzanına getirem, bana şu biltigit korga batıp, şeneskini tortabız. Kış üte, osarga berengigine, igin falan, epey falan praktiski yok. Berengi de bite, şirik berengi gelip çıra, dibizinde. Lepleme asılgız. Şundan ul da bite, eli ulen üsü bitmegen, mörtüğü sezon. Ulen üsü bitkeş, indonda ulen lipuskada yosılgızında, yosılarında, osta yosılar, kursak bulay, tez başları titrep tura, ne ulmisin indi yaşasın. Men üzüme gözüm opturayım, nişiktir mine, Xudoy aşkartken, mine oku kirek. Bir kişi de mine oku, tıglayıt, bulayıt demey. Eti de, bratlar da. İlten turup, bana bizden ıskulmunda yarak tuğul, 100 metre. İkendi başagana. Biyali yok kışkını. Yugurup özleyip bir biyali yok. Jılap çıkıp yuguram. Deriske songa olmazka. Şundan indi, starşı klaslarga jetkeş, bizden ızba mana şunlardan da belekeyregiye. Tegi zamanda. Bütün üstünde yüklü üstüde bir kızık lampı. Men oturam, meseleler şişilmey. Saat 12 jite, 1 jite. Nene 200'ün aşağıda, nene biz bitmeye kege. Balakay jiter indi, mıyın sıyıklarını sıvırıp düşüren müsteldam değil. Zada şişikmadı bitinde. 2 saat, 3 saat, 3 saat, 5'te turam da tağın tuturam. Şıgazı da aşağı. Sulay etip, tırışıp okup, orta mektebini bitirip, bit
яхшы укытучыларга туры килде нем. Укуда математикадан бигрәк. Безгә бит инде технический нигә математика кирәк. Шулай итеп, минем 10 класс биткән татар телендә 10 ел укып, рус телендә барып экзамен бирергә кирәк. Хәзер инде шуларны экзаменгә әзерләнгәндә бөтенесен рус теленнән итеп карап бит отвечать итәргә кирәк. Беренче мәртәбә барам Уфага, 18 яшькә җитеп, 10 класс битеп, документлар күтәреп институтка бирергә. Менә шул кызыклы урында туктатып торабыз. Чынлап та бик мәзәк укырга документлар бирәм дигәне үзе тагын сөйләр һәм Рәсимә апага караш ташлыйсы килә. Мин Ханабый әле сөйләгәндә карап торам, шул хәтлек һәрбер сызык биттәге шул елларны үтеп үз җаны аша үткәргән икәне күренеп утыра Рәсимә апаның. Сезнең дә вакыт җиңел булмаган аралык, яшьлек балачак. Инде гаиләдә туып үскән Рәсимә апа ничә бала арасында үскән, мин Ханабыйны 5 җегет бергә үскәннәр икәнен аңладык. Рәсимә апа, синең бәләки чаклар ничен чын-чынында Ташкентка карар кылган юл алырга, үзебезнең яктан араланып китеп еракка юл алгансыз. Әйдә тыңлыйк әле сезне дә. Рәсим апа 41 елның 22 июнендә туган. Үзе әйтеп тора, көне үк. Дәһшәтле сугыш вакытында. Ничә бала үстегез? Biz бишәү, бер абый, 4 кыз үстек. Анасы абый бигерде өйләнде. Күмәк гаилә булып киттек бит инде. Минехан әйтмешли, ул вакытта өйләр бәләкәй генәләре, шунда сыйышы. Эй, Алла бирсә, мин әйтәм, укып биткәч, ерак җирләргә китәм, бу тавышлардан котылырмынмы дип. Зәңгинең бер көтү баласы. Шулай итеп, мин бана зур апалар киттеләр Ташкентка, чыгып киттем мин дә ул якка. Ташкентка барып, Onda meni opalar gitip tursa da onun üzerinin 4 balası var. Şunun için koyadır işlerge kirek, nesnedir anlasın, ukrıga kirek bitindi, şulay tip tiz gene razna rabushi bulup işe girdim da stroykaga. Tüzülüşte işledim. Onda yaşlar yürüyorlar, kodlar da var. Bunlar milletim nesneslep yürüyorlar, bunda bir kütü. Olar malarga okuylardı. Şundan bardım da bir Arapka. Mine de olar işe yukıdalar bitin tağın işe yuksalar benim bir 10 klas. İşe yukudum da tikilerge koraganda 4. razretka birip malar bulup işlep biri başladım. Yanasın indi bana bin kızganışkan işine institutunu bitir olmadım. Çünkü avari gelektim. Stroykada gidip barganda biz bir 2 kişi gidip barayında 5. etajdan kilip düştü topta. Benim pirilum şiripi. Şundan sonra balisiga kirip şuna balışlar ettiler indi. Sene oku ezirak nite başlasan başa orta başlı bitindi. Anam bana Yürəsiz bitindi. Allah Teala Teala yerimi Tulmuştan okumuşlusun getirip bergen. Şulay bit. Lisen bitti min teknikum. Bu instituttu teknikum. Bizde açtılar zavut. Şu zavutta fillerine delin açtılar. Almazlar. Filler ol merasında belki yine şunun aşamına lampışkılarda wolframlar, molibdenler işitkeniniz vardır. Min himini bir kere atayım. Bana şusunda işledim ki beni kanka köyde çıkınca oppak halatlarda, üstel ortunda bik maturitter bir şey verirdim. Kara tulumlu kızga ak halat bek gelişip turgandır dep matur yaş çağın Resim apanın көз аллап торамын әле. Endi укырга кирген вакыт дигәндә минем белешмәләр буенча шундый мәгълүмат бар. Хәтта bir машина төялгән иген белән барганда юл ыңгайгына бушатып капчыкларын, документларын биреп шулай укырга кирип кайтып, аграр университетны тамамлап, ул вакытта институт, авыл хуҗалыгы институты булып килгән вакыты һәм Билаката якларына эшкә алына һәм институтта укыганда да офицер дәрәҗәсен белән чыга, диплом белән генә түгел. Шулай бит. Шуңа күрә тормышка карата
хезмәт елларына карата bütün яклап, тәрбия ягыннан да, билеме ягыннан да, акыл ягыннан да тупланган шәп, әзер егетләрнең берсе булып Илакатайга барып төшә. Менә шунда эш башлаган чаклар ничегрәк кыска гына тыңлап китик әле. Уку биткәч, элек бит направление бирәләр. Сразу җибәрделәр. Мин үзем киттем, чтобы рус авылы булсын. Илакатайда руслар тора основном. Вот. И үземнең специальностьне, без инженер-механик бит инде. Ремонтный деланда, авыл хуҗалыгында нинди техника бар, тракторлар, комбайннар, bütün ниләр, сейлкалар, ниләр, bütün техника авылда булган безнең РТИ соса үтә. Шуларны чынлап та механик булу өчен, шуларны күз алдына китереп, үзеңә опыт алу өчен киттем шул РТИска эшләргә. Шунда 2 ел эшләгәннән соң опытный показательный хозяйство Хрущев заманында организовать итәләр. Мин инде хәзер завматымы булып эшләдем анда. Мин инде җибәрделәр главный инженер итеп. 1 ел үтүгә опытный хозяйство, показательный хозяйстволарны таркаттылар. А безгә мине акчаны түли министерство сельского хозяйства Уразбахтин бар министр безнең Күршәвылдан. Шуннан инде шул ниләрне биткәннән соң мин кайтып трудовой книганы алам министерство сельского хозяйстводан. Мин уже вольный казак кая барга тиеш мин. Һәм ничек менә сүзегезне беләм шул кадәрлек рәхәт тәмле тыңларга, ләкин безнең бу кадәрле гомерне шул кадәрлек вакыт эчендә генә үтеп бетәргә максатыбыз бик киң куелган. Ничек менә шул аграр якны төзелешкә алыштырып бәйләп киткән. Әйтеп үтәргә кирәк, Минхан ага үз заманында төзелеш белән, газ шелтәре белән, кара алтын дибез, нефть юлы трубалары шелтәрләре белән үзе белә микән хәтта ничә чакрым улаларны сузгандыр үз гомерендә. Күпме Уфабызның йөзен яктыртырга, матурлыгына өлеш салган кеше. Һәм Уфада хәтта 18 катлы беренче монолит небоскреб дибез. Шулаймы? Йортны да төзүче ул дип әйтәсе килә. Һәм менә аналык булмаган диләр сезнең эшләргә, хезмәтләргә. Менә шул елларны кыскача гына алсак, аграр якны төзелешкә ничек әйләндереп алып китте икән Минхан абый? Аграр як дигәннән мин аграрный институт битсәм дә, безнең факультет механизация дип атала. Минең дипломда инженер-механик. Мин механик. Шуның өчен мин Уфага кайткач инде менә Белокатай белән саубуллашкач, мин кирдем нефтепровод монтаж дигән триска инженер-механик должностен, отдел главный механика. Bütün Советлар Союзы буенча строительный ниләр управлениеларга, как механик, техникага ярдәм итү өчен механизаторларга мин командировкага бирелдем. Механик мин. Шуннан эшли торгач мине күчерделәр үзебезнең центральный экспериментальный механический мастерской дип атала. Завод инде ул бәләкәй генә. Триснеке ул чыгара ремонтлы техниканы, чыгара яңа сварочный агрегатлар, сварочный труба ниләр базалар чыгара. Шуннан мине анда күчерделәр главный инженер итеп. Мин эшлим хәзер чисто үземнең специальность буенча инде. Бездә 150 сварщик краш иде үзебездә. Менә трубный заготовка дип инде русча. Шуларны без үзебездә эшләп, вагон белән трассага җибәрәбез, чтобы алар тизрәк трассаның трубасын гына бар итсеннәр. Тройниклар, отводлар виш без эшлибез. 30 вагон ай сайын җибәрәбез. 30 вагонда труба алабыз. Хәзер мин буларны барысын да ныклап тыңлатсам, бөтен халык ушлары китәчәкләр истә калдырып бетә алырлык түгел. Эшләнгән эшләр, күтәрелгән дәрәҗәләр, гаилә турындагы җылылыкны яктыртып, бу хезмәт биргән матурлыкка килеп җиткән якларга күбрәк өлеш бүләсе килә. Шуңа күрә дә әлбәттә хайран, олы ихтирамга лаеклы шәхессең. Минхан абый булдырган дәрәҗәләр авыр булдымы үткәндә, хатын кыз буларак кайсы сыйфатлары алып чыкты аны менә шундый зур кеше булырлык юлларга? Нәрсә әйтер икән бу турыда Рәсим апа? Чөнки ул Нинди иде ул? Һәр вакыт тырыш егет иде, тырыш һәр бер эштә дә. Без өйләнгәч тә иң беренче ул без квартира алдык. Миңа турга туры килмәде, аның дворисы подвалында мин анда шәйгән атырдым. И минем бәхет шундый зур,
Onlarga kvartira bildiler bir kumdatala. Әле шул җирендә әйтеп китәсе килә. Телевизор караучыларга да кызык булыр. Үзе турында хәбәрдармын бу турыда. Булай дип искәртә, хәтта өйләнешкән вакытны искә алып Минехан абый, минем буем 1 метр 60 сантиметр булса, Рәсимә белән яши башлаган бүлмәдә 1 метр 70 сантиметрга кадәр түбә тактасы иде. Ничава дип әйткән. 1 сантиметр запас. 1 сантиметрга запас бар әле дип әйткән. Шуңа күрә инде түбә тими дигән сүз. Менә шуннан башлап алар бер бүлмәле фатир алгач, үзе белән сөйләшкәндә аның күзләрен күрсәгез ничек янганын, шул аларга дөнья күләмендә иң зур бүләк булгандыр дип әйтәсе килә. Шын тормыш шунда башлангандыр дип әйтәсе килә. Моңа кадәрле инде шушы матурлыклар, шушы матур фатирда яши башлауга килгән юлларда Уфа шәһәренең йөзен булдыру кирпич эшеннән башланган. Башта кирпичтән йорт төзелеп, Минехан Солтангазич аңлаган кирпич бу кадәр төзелешләргә бездә Башкортстанда җиткереп булмаячак һәм монолит юлына шулай күчелгән, монолит йортлар төзүгә. Шулай бит. Үзегезнең дәврегездә күпме йорт төзелгән хәтердәме? Шундай вакыт килеп җитте. Мин хуҗа буларак безнең минең эшчеләрен миңа әтиемә караган кебек карыйлар иде. Көтәләр миннән. Мин бит аларны обеспечивать итәргә торлак белән. Торлак соңгы елларда юк. Шуның өчен инде мин строитель булмасам да, үземнең көчемне сырап карарга, үзебезнең рабочийларга торлак төзергә үземә боердым. И беренче минең торлак төзүем 15 этажлы кирпич йорт. Вак-төяк түгел, 15 этаж. Оказывается, минең беренче йорт проспект Октября, театр кукольный бик охш белән халык. Шушы йорт оказалось первый небоскреб города Уфы. Менә Бузаязда шабата киеп үскән авыл малае миллионлы Уфа шәһәренә күрсәтте, ничек төзергә кирәк. Высотный монолитный домны беренче мәртәбә, беренче небоскреб Уфаның. Эх, шәп әйтеп куйды хәтта үзе турында. Бу җирендә үзе алып баручы да булып китте. Мактауга лаеклы ни әйтәсең, менә бит. Өстендә Уфаның аның эшләре. Рәсим апа, менә шушылай итеп картлык көннәргә, олыгаю көннәренә дә бергәләп парлап килеп җиттегез. Аннары мин бит юкка гына әйтмәдем. Комбайнчы да, тракторист та, ял иткәндә гармонист та дигән сүзләрдә артык түгел. Сезнең гаиләгә карап, сокланудан күз яшьләре тыелгысыз булып китә. Берегез уйнап җырлый, икенчегез җырлап кушылып китә. Шундый шигъри җансыз, шул кадәрле матур тарихи үткән гомер. Бу тарихи үткән гомер Уфа шәһәрендә әле яшәсәгез дә араны Бузаяз белән бер дә измәде. Биредәге халык ихтирамлы һәм биредә сезнең исем белән, сезнең фамилия белән урам билгеләнгән бу бик зур дәрәҗә. Абдеевлар урамында яшәүче үз язмышының хуҗасы Абдеевлар безнең каршыда утыралар. Булай гына да түгел, бу тарихны мәңгеләштерү ниятеннән Минехан абый бик зур көч салып, икенче этажда музей булдырган хәтта. Хәзер инде бердән кадәр без шунда сәяхәт кылып алырбыз. Бу бинаны мин үз кулым белән эшләдем бит инде бөтенесен. Хәзер инде менә күчәбез бу стендка минең наградалар, заслуженный наградалар бөтенесе күрсәтелгән. Менә бу стендда минең авторские свидетельстволар, минең уйлап тапкан буенча алынган свидетельстволар. Аларга һәрберсенә бирелгән аңлатма описание дип атала, менә теләгән кешегә. Бу стендта без минең исемгә аталган Уфа Бузаяз авылында ачылган урам исеме. Менә языла увековечили имя при жизни, газетная статья. Бу стендта инде мәчет ачу турында Бузаязда. Менә мин анда речь тотам. Бу юбилейный поздравление дип атала. Монда 50 яшь, 60 яшь, 70 яшь, 75 яшь. Менә бу өстәлдә инде антиквар диләр, нәрсә диләр. Менә монысы минең картатай төсе калган самовар. Шуннан менә төрле төстә самоварлар, монысы минең 50 яшькә подарить иткәннәр, һаманда эшли, күрсәтә. Действующий телевизор. Менә монда инде безнең Дилә Булгакова дигән авылдашыбызның шагыйрәнең китаплары бөтенесе тупланган. Безгә минең туган көннәргә иләргә язылган менә шул котлау папкалары. Инде монда килсәк, шәҗәрә дибез бит инде, родословный.
Mening buna 1765 yıldan başlap, onun başında Zavret Sotnik birov, Habibullah Zavret Sotnik ikki oturganlar bizning. Şulay etip buna bizning bugungi kunga qadar edi. Bunda endi buna bu Ufaning birinchi libos kirovi, buna bu yurt tuzilgan Vysotniy monolitniy Sipayevda bunda yozilgan tuzuvchisi generalniy direktor Zakashik Ufa Neftekhim, proyektirovщик Abdiyeva Elmira. Şul yurtlarını proyekti. Mening kızım. Endi de balalarga kelamiz. Alma kibik iki bala o'stirgansiz. Elmira bilan Damir. Bir ko'p kishining balalari o'zining yo'lidan ketmay. Mana men jırlar yazam, mening balalarım nek sahnada tugul deyishlar bor menga. Muzika maktabini bitsalarda gerçi jırlap turalar, biyip turalar, o'zlariga kerakcha dardlar, lekin mana sizning hüner boyunca hünermenler bulup da sizning yo'ldan ketgan balalarınız bugün bir javobli vazifalarda sizning davom bulup turalar. Şoňa görä onuqlar bilen de gururlanıp yaşaysız. Balalar haqında aytып ötýgeli. Resim apa. Malay tuğaş meni hanabi nişlegen buldu olar. Malay tuğaş yartı restoranını Rabbim galip kildi. Çünkü kızında şatlığından motosikline oturup oğulga koyup gitti de ben kaldım teginde bir üzerine. Juva kızım. Kızım juva. Üzigine. Üzigine. No men bitar attımda. Ey. Ulu tuğaş şimdi ikinci türlü oldu bütünüsü de. Balalar Allah'a şükür maturite büstüler. Neftiyanı Enstitüt Pagayız Tüzülüş bu inşaatında ikisi de okuyup bittiler. 100 yıllarını taptılar, tüzüyler. Üstelerinde ne kişi kuarı Amerikan ülkenin ötünüşte Cide'deki de 9'da koyta balalarını simyanı kim alıp bara? Enkey alıp bara bitinde. Enkey neney işula itip yaşadığında ol bir oğurlukta kürsatmadı. Uruş talep etkende min zanimza kamennistinoy. Bütün nerse hazır bulgan nerseni üstölge pişirip koyarga hatun kızga elde nerse gerekmeyin. Kort bile koşuk bizde turdular, benim öldü, eti bizde turdu, kanın eti süldü. Onun en iyisi marşula etip. Savap köp. Olup bardık indi, birinci yıllarda ol gil Kamadirufkularda yerde to, ol Sakhalin'da to, Yakuti'da to, Sritniyazi'da to, onganşa Riga'da sulaytıp sır buylap mına sulay yeride biz sul kütüpken olayı gindi ona tegeci. Men seni şunday sağındım deyip men zirajırlamen bizning doljarlarına. Şu vaqtda gına bir kupletin tınlap olası kile. Upkalashgan vaqtda erge qarab jırlagan xotinni ko'rganim yo'q edi hali. Olar şulay yaşaganlar. Tinglayg hali. Men seni şunday sağındım. Sizesin miken şunu oyna bulutlar koplasa tabarsın miken yolunu sen de şulay sağına kolsan korama zillerine jır bulup dilip gelirsin nostulu yüreğime jır bulup dilip gelirsin nostulu yüreğime. Mine şuşu yaşta eğer de yaşırek kişiler qaraydır bizni, belki bek yaşlarda qaraydır, upkalashsangiz jırlap qarag'iz hali. Belki şınlap da tezgina o'tib kete turgandir. Örnek alır neler ko'p sifatlarig'izda şınlap da. Meni hanavi balalar o'stirganda, onuqlar shunday darajali ishlarda Resim opaning qaysi matur sifatlari yordam etdi turmushda. Ağır vaqtlarda bo'lgandir. Mana shu ishdan ko'ngilsiz qaytgan chaqlar bo'lar uyda, ol bar demak. Biz Ufa bilan Zayaz arasında yürüyüz. Jırladığımız bütünde Ufa arası değil. Buna Türkiye'yle şulay min Ufa'ya kitem. Resim'e ola Zayaz'da. Koytup kiren bu boş. Yürekte sesim ikinci. Kütüp alır şey yok. İliğine varır bulan şulay. Min koytup kitem Zayaz'a kilip kiren ula olda kaldı. Bir gün kurmesem min yuksulam. Upkalashgan chaqlar yeş bo'ladimi? Resim opa. Gelişken çoklar pek geç bilmedi. No tabak soğuk saltaram bitirmeyin de ulturmuş bir suda bulgana
Kim birinci kile? Üpkelegeç. Kübürek uluzu kilişenrek. Ul itoluksu. Neçe yaş gelin olarak? Kolta yer. Aha, bargına iken sut. Min suladimir ulu Min hani sulay demin bilsem. Mına ul bir süzeyte, iki süzeyte, üçüncüsünü kızdırsan, dörtüncüsü kite. Bir kişine ete deşmesen. Şundan üstüne de koyar. Bitti. Yarar bildiğin dedi. Elde buldu, elle bulmadı. Şulayda tavuşna kim çıkara? Kim çıkarayındı? Katın kız çıkarayındı. Kim çıkarsın? 70 yıl katın kızga Olar. şöyle. Anısı mınsı Tegisi tegisi. kiyek. Ey bala şaka bilen başlatmayın diye böyle koymuş sendine. Bala şagarip. Ay eybet diye. Udumşa, udumşa. Yaşırek. İşte teşekkür tuttu. Şimdi korsu ki sen bak, dersi bulsu gitti de vardı. Bu nasıl Bala olur? şaka bile silah tutturmayayım halde. Indi de şu kadarlı motor ömür ütüp bakşalarda tutup Eli Teplitsa turunda kelgeshkina jay bolsa motor ütüp Teplitsalarını ko'rsatar eden deb o'zlari o'stirgan mine Bahodirday bunday burishlar bizga ko'rsatib turdi Rasim opa. Tortma olarda bunday burishlar, olar o'z qo'llari bilan shulay o'zlari yurib o'zlari motorlab dunyolarni kutarlar. Avulda da, shaharda da bugungi kunda baqshashimi, baqshashlari xushmi ko'ngilga bugungi vaqtda mana shu yoshda da meni xanabay. Jem Okşa tobasimi. işi bul, mına yüzüne ortak kış birmişe, ekirinep kına, joylap kına. Kızımırlarga kirek, ni движение жизньdiler, şulay bitindirişe. Kızımırdamasan, bunda minip yatsan, işi piş basına. Koşar kiler, koşar ular mı iken deyip, toşta bir uzaklarını ulersin. Ekirine kızımırdasan, ul, nindidir bir kış dert bire. Sunansın küresin jimişlerin anın, kızıgı anın var sunan. Sunansın kişiler kilip parayla da minin buruş, minin teplitse, bize zavulunda toşluyor. Bu bir kışmırdı turgan qorttır dep qarab turalar, qort diyesi kelmey albatta. Yigitlerinin birisi dilerdir sizin figuralarga qarab. Neden bu? Nechik saqlaysiz? Salomatlikni nechik saqlaysiz? Mana men endi o'zim 50 yaşlardan başlap miya vrashaytda sizning kardiogramma bilan nefbaratga. Ne sizga nagruska beriga yaramaydi. Metam как это так mana Brodnadan да здравствует Октябрьская революция bizga 3 kilometr otlarga kerak. Men во главе колонны как руководитель. Yo'q, Lisko'ni sushi degandan so'ng ikkinchi kuni turdim da yuguram. 15 minut. Üçüncü günü şundan başlap, o'zi mana 50 yaşdan başlap, o'zi necha 80, 34 yıl. Kunda 15 minut yuguram. Shundan bildim, kitap o'qiyim. Buknovskiyning kitobi bor. Infarkt, insult yutkazgach, nagruska yaramadilar. Ular ayta, постепенно надо загружать сердце. Yurak bitir. Үйretip alırga. Ay, shundan kunda massaj yapayım yüzüme. Kunda fizyoterapiya yapayım. İtabak где-то saat yarım kelip çıga. Masajni qo'l bilan. Allatigi Masajör. Mindan so'raylar kimsin ya massaj yapıyor. Bizning rayonda jellar da aktif. Mesela я сам себя больше доверяю, чем кого valıyor. Benim buna orkada bir участок karakol jitmi. Kolgan bütün jürime kol jitdi. Benim skandinavski kalba. Aha. Koyakları var ki o dedi. Toyaklarım var ki yok hazır nişe yerinde. Şundan bu bir kızıklı kunda шығышma? Künde çıkırsa yer. Kiş bilen mi koysa vaqtı? Kiş çıkam. Bakavul televizorunda politiskinlerin koruy. Meni üzümün politika kişkırın. Mında ne? İpteşler var mı yürüge? Var mana ne koyttular mında. Nuriye çıkıp gidip Nuriye Ursayev'in singilisi koyttu. Aliye bile yürüyoruz. Gevleşip Benim yaşırak babalar korasa misotlanıp duran mağaralara konuşuyor var ekan. Andı günler şu digen nerseke bizde yok. Mine kelip jettik kürleşu buldum Rasim opa. Kürleşu Bu bek şiber şaqlары bulgan bit şul kadar derejelerge ko'tarilgan. Bek motor jigit yanan indi bi. Ay şeşler. Kürleşu bizde ul yok mana barabız bitinde tapınlarga nillerge Jırlap turasız bitinde. Zırlap turabız, beyip turabız, jigitler bilen bin beyim, ul kızlar bilen bey. Onun eğitimi şuşunday. Mana dey dünyada dey bulunga barasın. Köpmüş eşkeler, şu kadar motor birisinden birisi dey. Bütünsünde olup bulmuş, şunun için küz bilen bütünsünde sıyırga gerek. Kolu bile kuşaklap kırındağın tutarga gerekti. Mening videom o'zimning shunday neyindi nastroy. Agar da mening xotin koyasa ko'rasan etsa deyip o'ylab ishdan onday kunlashuv tuyg'usi yo'q. Adam bo'lsa men shin ko'ngildan bilem aning ichida narsa bor. Sebep bilmegendir. Sabab
Mına mening druklar kelip kirgeliler yaşokta. Ulalarını kuşakla bu be. Min analga davulin. Tigilerni tiz başları kolturap tura. Bu kadar yaşka matur itip barıp gitkeç parlap yaşayan kişilerde olalar ayteler. Ey söyletmeli şul muhabbet turunda. Ki oyna ha bizler indi muhabbet bulsun dip ağzını kaplap gülüşe ebi babalarımız da var bitinde. Dostluk gaylende digenler de var. Yaşı tuğan gaylenesin indi süyü. Kartlıkta da süyü var mı? Şın muhabbet bir koşanda yuvalmayı. İskitkeş. Resim apa da şulay guleydir. Şulay gülü. Bir-biringizge bugünkü günlerde mine şul sırağını bir aldından tağın kim irterek tura, kim sığırak tura, nişelerde sizde... Hazır indi pensiyaga çıkkaş, Yeterek, eyti bütesi kili. yeterek duralım. Niye şey koynamagan? Niye os pişmegen? Osarga var mı demin? Krem kuhyada nerse var? Hazırlayayım da olsun. Turam min irten bir yıklayalım. Ul yıklarga muga kadar da 11 ortağa kadar. Turam, butkanı pişirem, şeyini koynatam, zavari bititem. Jon kisek, Şan kisak turdu. butka hazır. Ozaki vakitlerde öğrendik ni giriş gibi butkası olsun. İngi yok şu butkaların birisi. Karabuday. Ay karabuday butkası Fars bilen. Sonra butuysun butkaga 100 gram Fars. Korap turuga karabuday butkası 2 kurun nide. Ebiler korabutura babaylar bilen, mine ebiler hazır babaylarını, mine kişinin babaların işli, kişinin ipteşlerin işli, hazır aslında üstüne getirdik hazır Aynen. aş su bulmasın. İrtegeden barısına hazır şunu talep ite başlayacaklar. Minhan Bey, şu kadarlı matur ömürde en ağır söz dip etken sözün ağır itip etken sözü hatırda mı 51'de yok mu Resim Apa'nın? Bu sıranı belki birine Kişini yoratsan ağır sözler bir kulaktan kire de ikisinden çıkıp bite aşı tuturga yaramayı. Ne? Mana minana momentalni utam ul miya nişik bulgan leki halde yogumla. Şula yogumla bulup kola. Totarşasında virasını var kine kuadiler. Minin nene eyteye eğer bir kişi bile aşılanıp 2-3 gün süresmişe yürüsen, dürtüncü gün ölsen senin uğrunun cennette bulmayı. Kur'an olay kusmayı. Birin torasıp kine kuup desmişe yürüge yaram edilir. Şunun için de timboli kursuga tuğulur. Jon kisegine nişik gider. Resim Apa'da şulay olayım mı? Min de şulay gülüm. Nerse de binde. Ağır sözler, rencetüler bir de hatırda yok. Bu dünyada yaşaganda az gına ömür bilirler. Biz mana 54 yıl şu ömür içinde nerse dik dolaşıp duruga kelegindi. Bugünkü günde kimdir olarak yaştagiler etisi enisi, babası ebisi deyip kazanyaklarında dendeşkenlerde türlüçe birbirine müracaat edişler var. Birbirine gezgen işik jılı itip endeşesiz. Haman sayın isim bilen gine mi elletemli sözlerde jellemigine tügesiz mi? Mına neyindu? İkran için tügül, televizyon için tügül. Jon kisegim deyip günde kısıp kuşakla bubip Ayy. bütün zaryat bir günge minin şu. İlten turgaçta. Şın kümülden, şın yürekten mesela. Telesekiz işi oğlunuz televizyon için tügül bu. Şınlanda şulay. Mintin da almayın bu minutta. Resim Apa nerseli beyte hindi bu kadar jılı sözlerge karşı Bil eti şulayı kuşaklap, onu şulayı gerçekten rahmet dimin. bulganına. Yılısığız kelip turgan çak tügülme көзге yaşlar tulurga tura. İs gitmeli, көзләр тимәсен. Каян тапты икән? Bu Abdiyevlarını deyip de ite almıyorsuz minalarını baytaktan küzetip kelgen jan bularak huzurlukta oturam elge minutta da kızganışka karşı tapşırı ahırına yügüre. Kilesi künge, kilesi yıllarga nindi ümitler, maksatlar koyulgan Minhan Bey. Resim Apa'dan da köterbiz. Biz bitildi hazır pensionerlar, maksatlar mına sulay, bokşada kengere esleyip kızmırdap, zilek zimişler üstürüp, balalar, unuklar, müşküler, niler, kiyevler, kilinler, ularım, kilerler, şundan büyük sıklanıp sulay tiplitsalarda, nilerde yürüp, zilek zimişler olup giteler. Bizim için bu sul kadar sotluk, işte biz olarak şimdi ni yosu alabız için. Resim Apa kileşekke maksat niyet şurnap koygan uyları bilen Minhan Ağabey'in kilişemi niler özü kişire iken. Şu sıravlarına Bizim cevap maksat- neştes kile. Bizim maksat bu yaşta ikimizdeki de bir onun ayrımı yok. Ol nerse oylasa, min şunu kuli, min nerse oylasam ol da şunu kuli. Bana bizden hazır iki bir bütün bulup yaşıyoruz biz. Eye. Sizge bulak
Әйтер җылы сүздә аз кебек. Бүләк йөзеннән зур бүләкләр бирсәң дә, тапшыруны бүләк итеп сезгә җиткерсәк тә аз булыр. Сезгә бүген иң зур бүләк балаларның, оныкларның шатлыгы, бәхете дип тапшыру ахырында тыңлап туймас чит илләрдә укып йөреп тә, иртә гаиләдән китеп тә татар теленә сусыннарны баса алыр оныклары, халкыбыз яраткан җырларның берсе Иделне бүләк итсәләр кызлар, карт әни белән карт әдигә, моннан да зур тапшыру ахырында бүләк булмастыр. Күзгә күз карашып тапшыру кызганычка каршы җил тизлегенә ахырына якынлашты. Шундый матур алмас изләр коя күңелләргә җылылык уя торган Абдеевлар гаиләсе белән якыннан күрештерде сезне бүген туган тел. Хөрмәтле тамашачылар, Абдеевлар гына түгел, җиргә килгән һәрбер кеше ихтирамга да, игътибарга да лаеклы. Әгәр дә ул үзенең яшәеше белән үзенең гомерен улылый белсә, матурлый белсә, кирәкле кеше була алса. Әгәр дә ки ул бу дөньяга яшәргә генә түгел, Минхан абый белән Рәсима апа кебек яшнәргә килгән булса, бәхет тукталышларыннан торган бәхетле гомер дип әйтер идем сезнең пар гомерне. Уңдырышлы җирдә үскән бәхет агашына тиңнәр идем сезнең пар язмышына. Ярты булып, бер бөтен булгансыз да, бу агач үсеп җиткән, бүре шартлаткан, чәчәк аткан, җимеш биргән, җимешләрен коя бүген. Шушы җимешләрне озак еллар җыя-җыя, бер елганың ике яры, бер гөлнең ике кыягы булып, куллар кулда, күзләр күздә килеш калып, яшәргә дә сезгә яшәргә булсын. Хөрмәтле Абдеевларның горур гаиләсе. Кадерле дуслар, ә бездән нинди шытым? Яманлыкмы? Юк. Әйтергә базнат итмим, Алла сакласын. Игелекме? Изгелекме? Һәрбер гомер үзе яза. Бездән ниләр кала? Тапшыру ахырында искәртеп үтәсебез бар. Эшләнгән чыгарылышлар турында борчыган сорауларыгызга җавапларны социаль челтәрләр аша безгә, миңа шәхсән мөрәҗәгать итеп таба аласыз. YouTube'ның Зифа Нагаева каналында тапшырулар һәр даим туплана бара. Күрешкәнгә кадәр.